Айваз, сәлем. Сәлем. Біз қай келдік? Біз бүгін Ғабдулла Тукай музейында, чөнки бу минем шәһәрдәге иң яраткан урыным. Не үшін Тукай заманының ең бүйік шағыры? Чөнки Тукай кирәкле вакытта, нәкъ аның сүзе үтә торган кирәкле чорда туган. Хәзерге яшьләр арасында Тукай урынында булырлык кешеләр бармы? Танылган шәхесләр күп, ләкин менә нәкъ Тукай дәрәҗәсенә җиткән танылган шәхесне мин хәзер аерып әйтә алмыйм. Айваз, син бәләкәй чакта кем булырга хыяллана идең? Түгел генә хәзер искә төшерә алмыйм, ләкин инде үземне белә башлаганда мин тәгаен белә идем. Минем алып баручы, сөйләүче һәм халык белән эшли торган кеше буласым килә иде. Димәк, хыялың чынга ашты. Бәлки, Әнең бәләкәй чакта 5 кенә минут булса да сөйләшми торды дип әйтә идеме? бер шундый вакыйга минем искә төшә. Әнигә мин шулай хыял белән уртаклашканда, әни минем алып баручы буласым килә, минем сөйлисем килә дигәч, әни миңа көлеп, улым, синнән нинди алып баручысың дигән иде. Һәм әлеге аның әйткән сүзе мин әле дә аңа үзенә искә төшерәм. Син татар теленең әйбәт белгән яшьләрнең берсе. Бу минем шәхси фикерем. Кайбер сүзләрне татарчага тәрҗемә итеп бирә аласыңмы? Әйдә. Лайфхак. Мин аны киңәш дип тәрҗемә итер идем. Киңәш. Добрый. Контекстына карап, яхшы, яхшы күңелле дип тәрҗемә итәргә була миңа калса. Ә менә уютный. Уютный сүзен дә шулай ук контекстка кертсәк, җайлы, уңайлы дип әйтергә буладыр дип саныйм. Тормыш уңайлы булсын өчен яхшы күңелле кешеләргә берәр киңәш бир әле. Күбрәк елмаерга. Телепорт белән теләсә кая бара алсаң, бу нинди җир булыр иде? Үзбәкстанга. Менә шундый сәер теләк уянды мине, белмим, менә Ташкент якларын бер әйләнеп кайтыр идем. Интернетта поисковикка язган соңгы соравың. Так, телефондамы? Ага. Так. Ачуыңны нәрсә китерә? Хрономер. Бу махсус сайт кушымта, әлеге кушымтага текстның ничә секунд эфирда яңгыравын карарга билгеләргә мөмкин. Аңлашылды. Аңа кадәр тагы бер сорау бар иде, әйме? Әйе, ачуыңны нәрсә китерә? Ачуны китерә минем кешеләрнең битарафлыгы. Соңгы арада булган гомумән кешеләрнең бер-берсенә карата, җәмгыятькә карата битарафлыгы. Кешеләр нәрсәгә карата битараф булмаска тиешсең? Бер-берсенә карата. Тормыштагы булган хәлләргә бер-берсенә карата битараф булмаска тиешләр дип калса. Дикцияны яхшырту өчен берәр күнегү әйт әле. Бер яраткан күнегү бар минем, әйме? Бу күнегүне эшләргә читен түгел. Беренче чиратта ул дикцияны, телне язып җибәрә. Моның өчен бар тик телне иреннең ишкилешенә әйләнү форматында шундый күнегүләр ясарга кирәк. Хәзер күрсәтәм, хәзер аңларсыз. Аласыз телегезне, тидерәсез өскөлешкә. Менә шулаймы? Тавыш чыгару мөһим түгел. Моны тавышсыз да эшләргә була. Мондый искитмәле дикция белән Тукайның берәр шигырен сөйлә әле. Бар миңа калса Тукайның бик гениаль бер шигыре, әйдәгез сөйләп китим аны. Әйдә. Биек тауның башларына салынгандыр бер авыл. Хатын өстенә хатын алсаң, менә шулай була ул. Менә шундыйрак шигыре бар Тукайның. Бигрәк тәртипсез шигырь. Син бик тәртип радиосында эшлисең бугай хәзер. Әйе. Анда нәрсә эшлисең? Башкарма продюсер. Әлеге эш вәкиле. Эшеңдә нәрсә ошамый? Бюрократиядер бәлки. Кайбер эшләрнең, кайбер син хәзер үк тормышка ашырга тиеш дип уйлаган эшләрнең озак тормышка ашуы. Шул ашуны чыгара. Эшеңнең иң әйбәт өлеше нинди? Эшнең иң әйбәт өлеше шәхесләр белән күрешә алуым. Кайчандыр мин хәтта күз алдына да китермәгән, бәлки хыялымның иң матурында да уйламаган кешеләр белән, шәхесләр белән күрешә алуым, аралаша алуым. Кара әле, синең бит күптән түгел кызың туды. Әйе. Исеме ничек? Газизә. Минем әбинең исеме Газизә булган. Шуңа күрә мин
Әлеге исемне дә әбиемнең истәлегенә һәм гомумән ошатып Газизә дип кушырга булдым. Газизәгә ничә яшь? 3 ай. О, бик кечкенә. Кечкенә әле. Бу балалар кебек түгел, күпкә кечкенә. Әле Алла бирсә, үсәсе дә үсәсе безгә. Газизә тугач беренче уең нинди булды? Газизә тугач та иң беренче чиратта мин ни өчен шушы адымга иртәрәк бармаганмын икән, шушы бәхетне ни өчен иртәрәк тоймаганмын икән дигән уй туды. Әйдә кыскача блиц. Әйдә, Песиме, этме? си. Ак, Акмы, карамы? авыл. Авылмы, шәһәрме? Исәнме Шүрәле? İstenme matırım, istenme akıllım. Шүрәлегә берәр сюрпризың бармы? Нинди сюрприз? Siz mина şuralın türkte turan bir mesele alıp kelgensizdir indi. Әйдә мин сине кытыклыйм әле Шүрәле. Чөнки син бөтен кешене үзең кытыклыйсың, мин дә сине кытыклап карыйсым килә. Айваз. Айваз. Шүрәлне кытыклап утырсаң, музей нишләр? Гафу, мин киттем. Уңышлар күрешкәнгә кадәр. Рәхмәт, Айваз.